Кадерле тамашачыларыма, һаман безнең белән калып, миннән сиңа сәлам тапшыруын карап барганнары өчен олы рәхмәт әйтүдән башлап китим. Бүгенге тапшыруда шулай ук берничә хат бар. Мин аларны рәхәтләнеп укып китәм. Башлап экраннар алдына Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Урта Терешка авылында гомер итүче Розалия Тәфиковна Файзуллинаны чакырып алам. Бүген каршылаган матур туган көне белән аны тормыш иптәше Наил Камилевич, уллары Ринат һәм Раил ихластан котлыйлар. Дөньяда андый бер генә хатын-кыз бар. Һәм нәкъ менә аңа бу көнне иң ачык күк йөзе, якты кояш һәм диңгез кадәр чәчәкләр телисе килә. Син һәр чак минем белән янәшә, һәм мин язмышыма сине хатыным дип атау бәхете өчен рәхмәт белдерәм. Котлыйм сине, минем иң кыйммәтле булган ярты җаным. Менә шулай тиз арада көннәр уза. Ә без шулай ук бергә яңа кавышкан шикелле кадерле хатыным. Миңа синең иң яхшы һәм шул ук вакытта эш сөючән, үзе көчле хатын-кыз дип әйтү уят түгел. Чөнки син минем сайлаган алтыным һәм мин яратам сине моның өчен. Газиз әнкәебез, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Дөньяның бар изгелеген сиңа телибез. Алгы көннәрдә дә йөзеңә кызыллык китермичә, шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Бел, без сине бик нык яратабыз. Бүген каршылый бәйрәмем хатыным, Газиз әнкәй. Шуңа инде канатлана бәхетемнән күңелгәй. Күзләреңнән яшьләр төшсә, без гаепле булмыйк. Бәйрәмеңдә моңсулыкка әйдә җаным тулмыйк. Барысы өчен рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Сиңа диеп җырлатырга матур көйләр юллыйбыз. Кадерле Розалия Тәфиковна, тормыш иптәшегез Наил Камилевич, балаларыгыз Ринат һәм Раил бүгенге бәйрәм иртәгезне нык матурайтырга телиләр. Шуңа алдагы җырны сайладылар. Ошар дип сезгә өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Siz минем белән биергә теләмисезме? Юк, теләмим. Нәрсә телисез? Җилектән баш тартмас идем. Җиләк тик җиләк. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың. Ә мин юләр, шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башың салдың. Ә мин юләр, шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Сез безнең белән биергә теләмисезме? Юк, ардым. Исеңдәме, ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Ә мин юләр, бу юлда телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы,
булсам булыйм әйдә. Шулайда син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулайда син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Шулайда син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Үземнеке бөтенләйгә. Алдагы кутлау хатыбызны һәм кайнар сәламебезне Ерак Санкт-Петербург шәһәреннән алдык. Үзләренең газиз әткәйләрен, бабаларын, кудалары һәм тормыш иптәшен, Яңа Пулатка авылында гомер итүче Гафуров Рөстәм Исмаиловичны ихластан, улы Илнар Рөстәмович, тормыш иптәше Илмира Шайхулловна, оныгы Данияр, тормыш иптәше Найля Алимҗановна, кудагылары Роза Зарифовна, Шайхулла Рәшидович, кызлары Алия Шайхулловна ихластан, матур 60 яшьлек юбилее белән котларга булдылар. Әгәр әти безнең сөюне, хөрмәтне һәм бүгенге бәйрәмеңә теләкләрне барысын бергә кушсак, Ерак Питер белән туган авылыбызга кадәр җитәрлек күпер салып булыр иде, дип уйлыйбыз. Бүген янәшәндә булмасак та, иң җылы теләкләр белән сине урап аласыбыз килә. Нинди бәхет тату гаиләдә яшәргә. Анда барысы да бер-берсен яраталар һәм барысы да бер-берсен аңлыйлар. Тормышыбызның авыр мизгелләрендә син кадерлебез, гел таяныч булдың. Сиңа бүген 60 яшь. Инде хезмәт һәм якыннарың турында кайгыртып үткән еллар артта калды. Без бик шат синең дөньяда барлыгыңа. Син безнең әтиебез булуыңа. Бу сүзләр җаннан килгән сүзләр. Аларны дөресләргә ярамый. Телибез сиңа бүген шундый ук акыллы, ышанычлы булып калуыңны. Бәхет гел синең яныңда булсын. Бу көнне дөньяның барлык кошлары махсус сиңа дип сиренада җырласыннар иде. Кадерле кешебез, сиңа ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Сиңа Кавказ якларындагы нык сәламәтлек, Кавказлылар сыман озак яшәргә телибез. Безне юбилееңда яхшы кәеф һәм нурлы елмаюың белән сөендер. Туган кемең белән яраткан кешебез безне. Газизыбыз, сиңа 60 тулды. Тик бу гомер тавын менмәдең. Син бит әле бу матур дөньяга 100дән дә ким яшәргә килмәдең. Сиңа диеп язган бөтен җырлар җырланмаган әле. Ашыкма. Гомереңнең матур көзләрендә зинһар авырлыкка юлыкма. Әнкәйебез белән озак еллар каршылагыз безне кунакка. Без китмәбез хушлашып сездән газизларыбыз озакка. Телибез чын ихлас йөрәкләрдән юбилейлар котлы булуын. Эшләре генә түгел әле, авылның бәйрәмгә тулуын. Кадерле Рөстәм Исмаилович, юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган җыр кәефләрегезне күтәрсен. Көнең синең бүген әти, артлык шатлык түгел димәле.
Әни белән бергә балаларың яраталар сине беләле. Туган көнең бүген газизә диебез. Кабул итсен Ходай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Әни өчен һәр чак булдың терәк. Безнең өчен булдың гөл үрнәк. Син булганда җирдә бәхетле без. Син булганда дөнья түгәрәк. Туган көнең бүген газизә диебез. Кабул итсен Ходай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Язмыш дигән ачы тормыш җиле, төрле яктан сине сынады. Бирешмәдең, тигезләре калды, шал чәчләрең маңгай сырлары. Туган көнең бүген газизә диебез. Кабул итсен Ходай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Тапшыру азагына якынлашты. Гадәттәгечә сезнең хатларыгызны көтеп калуыбызны белдерәм. Бүгенгегә исән булыгыз. Киләсе очрашларга кадәр.